Оркестр ойыны яңгыр кыя, хокук сакчылары бер сафка тезелгән. Җилме, давылмы, алар хезмәттә. Иртүк республиканың төрле районнарыннан Казанга килгәннәр. Бүген тәртип сакчылары көне. Киләсе атнага тагын бер истәлекле дата билгеләп үтелә. Участковыйлар һөнәре барлыкка килгәнгә 100 ел булачак. Рөстәм Миннеханов тәртип сакчылары башкарган хезмәтнең бик әһәмиятле булуын әйтте һәм бәйрәмнәре белән тәбрикләде. Һөнәри бәйрәмегез белән һәммәгезгә исәнлек, саулык, уңышлар. Дөньялар тыныч булсын, хезмәтегез өчен зур рәхмәт. Мы всегда знаем, помним и максимально оказываем поддержку, чтобы на всей республике был спокойно и порядок. Бүген участок полициясы хезмәткәрләренә 29 Нива машинасы тапшырдылар. Бу автомобиль тугры дус кебек ди тәртип сакчылары. Ул ышанычлы, ватылмый, батып та калмый. Динар Гыйлметдинов 10 елдан артык Саба районында участок полициясы хезмәткәре вазифасын башкара. Бу һөнәрне тәртип һәм гаделлек яратканга сайлаган. Күңелгә якын теге ничектер шушында барасы килде инде. Менә безнең бүген бәйрәм хөрмәтеннән безгә яңа служебный автомашиналар бирделәр. Безнең быел как раз участковыйларның 100 еллыгы дип әйтергә кирәк. Киләтә бәйрәм инде. Оршадан килгән тәртип сакчысы Данис Кузьмин да яңа техникадан канәгать. Ниваның эше дә тышыда ялтырап тора. Мондый машинада йөреп торганда эшләргә була ди. Ул 22 авыл өчен җаваплы. Халык арасында йөрибез, кешеләр белән сөйләшәбез, төрле җәмгыятьләрне сөйләшәбез. Шул үзе эш буенча бик кызык. Машина Нива бик булыша безгә. Менә шу кыеп яуган яңгырлардан соң инде бүген үк кайбер тәртип сакчылары әлеге яңа машиналарны сынап караячак, чөнки кайбер авылларда әле асфальт юлы юк. Әлеге Нивалар теләсә нинди пычрактан сызгырып үтеп китә. Тагын шунысы игътибарга лаек, бу машиналарның панельләре яңартылган һәм ГЛОНАСС куйганнар. Кайбер телефон тотмый торган урыннарда да элемтәгә чыгып була дигән сүз. Ішкі эшләр министры Артем Хохорин даими ярдәм итеп торган өчен Рөстәм Миннехановка рәхмәтен җиткерде. Техника һәр вакыт яңартылып тора, полиция бүлекләре ремонтлана ди ул. Несмотря на объективные Махсус хәрби операция санкциялар белән бәйле кыенлыклар булуга карамастан, республика җитәкчелеге безгә һәрчак ярдәм итә. Транспорт эш өчен кирәкле җиһазлар яңартыла. Мондый игътибар бер төбәктә дә юк. Безгә катлаулы шартларда эшләргә туры килә. Хезмәткәрләр җитми, эш тагын да артты. Шуңа да карамастан, без куелган бурычны җиренә җиткереп үтәргә тырышабыз. Монысы инде Эчке эшләр министрлыгындагы тантана. Рөстәм Миннеханов хукук сагындагы алдынгы хезмәткәрләргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Татарстан рәисе тәртип сакчыларының җинаятьчелек, ришвәтчелек, терроризмга каршы көрәштә зур эш башкаруларын билгеләп үтте. Бу дәүләт дәрәҗәсендәге бурыч ди ул. В условиях проведения специальной военной операции, напряженной внешнеполитической ситуации, крайне важно обеспечить стабильность повседневной жизни. Алда зур бурычлар тора ди министр. Киләсе елда Татарстанда төрле чаралар үтәчәк. Россия президентын, Дәүләт советы депутатларын сайлау, төрле форумнар, БРИКС саммиты, киләчәк уеннары узар дип көтелә. Иминлекне тәэмин итәргә кирәк булачак. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.